Башкортостан сәнгатен югары кимәлгә күтәргән киң масштаблы мәдәни саралар арасында Ашказар таңдары Республика Башкорт фольклоры байрамының лаеклы үз урыны бар. Ашказар таңдары 2008 байрамына Башкортостан Республикаһының райондарынан Ырымбур, Төмән өлкәһенән килгән төркемнәрне Стәрлетамак калаһы ихлас каршыланы. Ашказар таңдары байрамын Башкортостанның Мәдәният һәм милли сәясәт министрлыгы, Республика халык иҗады үзәге, Стәрлетамак кала округы хакимияте оештырды. Башкортстанның һәр төбәгенән Ашказар таңдары 2 республикабызның башкорт фольклоры байрамы бәйгеселәренә кайнар сәлам. Һаумыгыз сакырылган кунактар һәм кадерле тамашачылар. Мәртәбәле байрамыбызны асырга сәхнә түренә Стәрлетамак кала округы хакимияте башлыгы Шарипов Илгиз Кадировны сакырабыз. Башкортстан Республикаһының Мәдәният һәм милли сәясәт министры урынбасары Дәүләтова Камилә Яүдәт кызын сәхнә түренә сакырабыз. Hürmetli Башкорт фольклоры байрамы кунактары, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле стәрлеләр, уважаемые участники и гости башкирского фольклора, уважаемые горожане, стремительно бежит время. Вот и пролетели 2 года после первого республиканского праздника башкирского фольклора Ашказар таңдары. И сегодня Стәрлетамак вновь встречает гостей, участников 2-го фольклорного фестиваля Башкортостана. Мы искренне рады видеть каждого из вас в нашем городе. По указу президента Республики Башкортостан о республиканских программах национально-культурного развития народа Башкортостана, который вышел в 2006 году, Ашказар таңдары проводится в Стәрлетамаке каждые 2 года. Сегодня нас радует то, что, несмотря на свою молодость, фестиваль уже вышел за рамки республиканского уровня. И наряду с творческими коллективами городов и районов Башкортостана в конкурсах будут принимать участие фольклорные коллективы других субъектов Российской Федерации. Праздник башкирского фольклора Ашказар таңдары расширил рамки своих границ и вышел на всероссийский уровень. Думаю, что никто не останется равнодушным к выступлениям ансамбля «Шатлык», который прибыл к нам из Сургута. Нас всех также порадует находки и богатый колорит творческого коллектива «Игушатырь» из Оренбургской области. Ценителям башкирского фольклора известен коллектив «Хумай» из Янчурского района республики. Фестиваль собрал немало ярких и самобытных коллективов, которые сохраняют и приумножают традиции фольклора башкирского народа. Спасибо всем нашим гостям, которые откликнулись и приехали в город на праздник башкирского фольклора Ашказар таңдары. От имени всех жителей города Стәрлетамака хочу пожелать всем участникам фестиваля творческих успехов и удачных выступлений, праздничного настроения и новых дружеских встреч на гостеприимной Стәрлетамакской земле. А зрителям хочу пожелать эстетического удовольствия от встречи с прекрасным наследием башкирского народного творчества. Спасибо за внимание и зор рахмат. Хурматлы духтар, кунактар, добрый вечер, дорогие друзья, гости, жители города Стәрлетамака и все те, кто прибыл сегодня в этот прекрасный зал для того, чтобы приветствовать и открыть 2-й республиканский праздник башкирского фольклора Ашказар таңдары. Я от имени Министерства культуры и национальной политики Республики Башкортостан рада приветствовать вас и поздравить с этим большим красивым праздником, с этим большим красивым событием. Этот фестиваль
стал, наверное, прописался на земле города Стерлитамака не случайно. Потому что город Стерлитамак является культурной жемчужиной не только нашего Башкортостана, но и, я считаю, России. Вы знаете, вот уже дважды город Стерлитамак и его весь творческий потенциал сверкал на петербургском Сабантуе. Вы видите, как именно город Стерлитамак тоже в числе пока еще немногих районов развивает такой вид народного творчества, как художественный войлок. Я думаю, что город Стерлитамак еще нас удивит новыми идеями, новыми творческими наработками. Фестиваль открывается. Хотелось бы пожелать участникам, наверное, показать все, с чем они приехали, показать все, на что они способны, пожелать им в этом удачи, успехов. Разрешите второй республиканский праздник башкирского фольклора Ашкадар Тандары объявить открытым. Ашкадарга сәлем килтердем. Яйык кыбын үз итеп, үзеңә ал. Бер яйдырма, тул яйдыр. Көмеш тәңкә сулпыңа, көмеш тәңкә һуыңа. Һуыңды ирешлей, иреңде хөрмәтлей. Еңгә, еңгә, еңгәсәй, һуңа көмеш тәңкә алып, ашкаларды бүләкләй. Hay көмеш тәңкәһе, бөлле булма, түлле бул. Үсле булма, бәтле бул. Даланлы бул, маллы бул. Yenge, yenge, yengekey, hayda yansı, pul yallı, hayda bedge yedikey, yedigimde hava alıp, bedge hevesel yengey. Hay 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 икән, минем кулдан үсер кайныштарым бар икән. Ay, havalı hav iken, yürekte baka iken, yenge esirgen oğlan, der darman taşa iken. Тап Стерлитамакта Ашкадар таңдары дип аталган фольклор байрамының оештырылуы ул Аллаһ Тәгаләнең иншалла дигән вакытына туры килгән дип исәпләйем, чөнки безнең Башкортса газетебез сыга башлаган вакытта уның исеме Стерлит таңдары дип атала ине. Хәзер ул газет Ашкадар дип кенә атала. Ягъни бuna ошо исемдә лә ниндәйдер бер безнең калабызның башкорт үсеше кодланган дип әйтеп була. Фольклорның безнең иҗатта хугарыуы башкорт теленең, башкорт мәдәниятенең тамырларыбызның хугарыуы әлбиттә урыс калаһында яшәгән башкортларга йетмәй ул. Стерлитамак зур кала, катмарлы кала. Бунда шау сәнәгать, мәдәният объектлары күптән түгел генә асыла башлап, нигезләнә башланган шул ук вакытта бер ничек дип әйтәм,
bir катнашмала бар, чөнки бунда төрле район, төрле төбәк, төрле ыру вәкилләре йыелгандар. Өфе төрле байрамдар яһәтеннән шып тултырылган. Сибай Баймак яктары ла төрле байрамдарда үзендә еш кабул итә. Бuna безнең як Күмертау Мәләүездәр һирәгрәк. Ишембай, Салаватта мына Салават байрамы булып үтте әле. Стәртамакта шулай ук пединститут, педакадемия булуга карамастан мәдәният техникумы, ул республика кимәлендәге мәдәният техникумы булуына карамастан фольклор күренештәре еш була дип әйтә алмаям, яки булган хәлдә лә уларның сифаты югары дип әйтә алмаям мин. Бул искиткеч талапсанлыктан түгел. Минең шагыйрә буларак үземнең дә заруратым бар, рухи заруратым. Илһөярдәр. Нисә давыл аша атланык без. Кисеп үттек, нисә ташкынды. Илдең ышанысын хакланык без. Үтә сыгып ялкын халкынды. Зур тарихта безнең буындың да яктырыша гайяр хезмәте. Эш ыраткан бердәм буйһынуның гөлләмәләй уңыш ләззәте. Олы буын өлгөрмәгәндәрде үтәнек без илде нык тотып. Осталыктың яйнак мәргәндәре ярыштардан кайтты дан отып. Башкортстан инде мәшһүр төбәк. Истәрленең ныклы абруе. Безнең юлдан бара яңа зирәк. Моң Тәңренең газиз каурые. Кыргызстан, Гүлстан, Сөмбелстан, Нургызстан, шунда туган, шунда үткәне башкортлы арытлан. Шунда туган, шунда үткәне башкортлы арытлан. Башкортстан баксаһы, арытландар турган ер, арытландар бабаты, каһармандар йөргән ер, арытландар бабаты, каһармандар йөргән ер. Ашказар таңдары байрамының максаттары башкорт халык сәнгатен, авыз тел ижадын, йолаларын һәм гореф-гадәтләрен сәхнәлә сагылдыру. Танылган осталар менән очрашулар. Фольклор төркеме җитәкчеләренең ижад лабораторияһы. Халык осталары эшләренең башкорт киеде күргәзмәһенең исем туе. Башкортстан, Гүлстан, Кыргызстан, Нургызстан, шунда туган, шунда үткән башкорт дигән арытлан. Шунда туган, шунда үткән башкорт дигән арытлан. Гүлстан, Сөмбелстан, Нургызстан, шунда туган, шунда үткән башкорт дигән арытлан. Шунда туган, шунда үткән башкорт дигән арытлан. Башкортстан яшәһен, Сөмбелстан яшәһен, шунда туган, шунда үткән арытланнар яшәһен. Шунда туган, шунда үткән арытланнар яшәһен. Башкортстан, Гүлстан, Сөмбелстан, Нургызстан, шунда туган, шунда үткән башкортлы арытлан. Шунда туган, шунда үткән башкортлы арытлан. Ашказар таңдары узгарыла башлаганнан бирлеге безнең калала башкорт фольклор коллективтары туа башланы, ныгый башланы, үсә башланы. Беренче менә 2006 елда беренче байрамга без комарткы фольклор төркемен әзерләгәйнек. Алар байрамга катнашу фурсатыннан файдаланып, алар костюмдар тектереп, автобуста бүләк иттеләр коллективка. Гран-при яулап алгас, кала хакимияте итәкче ул вакытта Спартак Галеевич
акса бөлеп, яңынан костюмдар тиктердик 600 меңгә. Икенче байрамга, менә быелгы байрамга ул коллектив гран-при яулап алгас катнаша алмай положение буенча. Шуның өчен тагын бер без ситтә кала алманык бу эштән. Бидебездә шундый байрам оештыргас, тагын бер фольклор төркем оештырдык. Стартамак дәүләт педагогия академиясында аларның итәкчеләренә зур рәхмәт фатихаларын биреп, аларның базасында матур гына бер Йөрәктау дигән фольклор төркеме оештырдык. Фольклор буенча белгечләр кирәк, алар укып сыккас, алар эш урыны булырга тиеш, алар эшләргә тиештер. Ул белгечләр үзләрен бу дөньяла урын табыр өчен алар турында хәстәрлек кирәк. Шул ук вакытта менә хөкүмәт тарафыннан әле оештырылып барган шул менә саралар, конкурслар ул стимул булып тора бит инде алар өчен. Һаумыгыз мәртәбәле кунактар, хөрмәтле бәйгеселәр һәм баһалаучылар. Хәерле кис, кадерле тамашачылар. Хөкүмәтебез тарафынан быелгы елды гаиләне социаль яклау елы дип игълан ителү, гаилә мәсьәләләрен хәл итүдә, халык йолаларын тергетүдә зур адым яһаны. Шуңа күрә лә бүгенге гала концерттың исемен дә йолаларда гаилә йылыһы дип алдык. 3 көн буе гөрләп барган Ашкадар таңдары 2нче Республика Башкорт фольклоры байрамы куйдасып йомган арала үтеп тә китте. Быелгы байрамда 38 фольклор коллективы һәм 740 кеше катнашты. Бәйгене йомгаклау мәңгәлдә килеп җитте. Байрамыбызга ям өстәгән, махсус призларга лаек булган бәйгеселәрдә сәхнә түренә сахрабыз. Махсус призларды Республика халык иҗады үзәгенең фольклор белгесе, жюриның яуаплы сәркәтибе Гөлгенә Вәлид кызы Баймырдина тапшыра. Хөрмәтле бәйгеселәр, кунактар, безнең тантаналы шундай байрамыбызда иң беренче бүләкте Кайбулла районыннан Камил Илембәтовка йыр осталыгы өчен тапшырабыз. Төмән өлкәһенең иң яшь йырсыбыз Ләйсән Бураншина 4 яшь. Көйөргәде районы Янтөяк Башкорт халык фольклор ансамбленең җитәкчесе Мәрьям Юлдыбаева. Благовар районы Аманат Башкорт фольклор ансамбленең җитәкчесе Әлия Арыкланова. Шишмә районы Гөлназира Башкорт фольклор ансамбленең җитәкчесе Сәвия Гафарова. Стәрлетамак районы Юрматы Башкорт фольклор ансамбленең җитәкчесе Гөлзия Дашкина. Нефтекама каласыннан Нардуган Башкорт фольклор ансамбленең җитәкчесе Айрат Хөснуллин. Стәрлетамак каласы Талир Тәнтә балалар фольклор ансамбленең җитәкчесе Илмира Ямагулова. Салават каласы Дуслык Башкорт фольклор ансамбленең Айгыза Филиппова җитәкчесе. Күмертау каласы Урал бөркеттәре балалар фольклор ансамбленең җитәкчесе Ирек Назаров. Стәрлебаш районы Яйгор Нурлары өлгеле фольклор ансамбленең җитәкчесе Хөрмәт Зөбәеров. Сатмагош районы Яйгор Башкорт фольклор ансамбленең җитәкчесе Розалия Хафизова.
Башқұрт илін жейған, башқұрт рухын алдына алған, данлаған, дурлаған, ердарда ерланған емді ашқадарлы істерлі тамаққа шул тиклемде зор рахмет. Йолаларыбызды тергедіп, тұрғызып жүрген ұшындағы бәйгісілерге хидің тараптардан көк қабығы асылғандай болды. Көк қабығы асылған мәлді кіші телек-телей, дүнияларыбыз имен тұрғын, ғайлелеріміз түгел болғын, ата-инаның қатиқағанда яшәрге ялғын. Істерлі тиген жердің ил ағағы Илгиз Қадир ұлына Аллах Тағала хаулық, тадалық, ұзын ғұмыр берһен тиген тілекте қалабыз. Hem bereketli isterli yerinde 2010 yılda iken aman ısırasırga nasip etsin hem de bir galap. Yine yıram su dokumundan tevişitkenin birerde yırma bişittirgen bu kadar. Yırma bişittireyim. Eye bu dedi ya. Yırlağın atihem min yırlayım birdigine tügel ikini yırlamak kayını min ikini kodalarım bigirek hükümlü. Şahama şarif gayeti akşam hada qala yahabalım ayşola ahava gülkayem oğlan dağın ağımır qalağanı xatır hatı balamı Ya yaşlar bana hep teyzeler mi hemen bulmak kolay. Ahalı tanına eğer al tavhela yetmeyedir şu ahava gerekeyim al tavhela Rahmet Hин күннің бойы сақтала хикіріп көңіл асып, ерлап жүрейін бит. Хин іш ішлемейін бит деп, гел ирін ұшылай әдірі кәмхетті енді ол. Бір күнді шул қатынан ол оқытусы болғаз, әлемде бір симпозиумы, семинарға сығы шәһарға қошқандар, сәхнеге сығып. Шаң кеткен бұл. Шаң кейсін совсем өзгеріп қайтқан. Үндәшмейді. Сәйсірге отырғандар тіге үндәшмей қатыны. Шаң қатын хеңе нәмә болды, сирлейін мәлі деп араға тіге сәхнеге сыққанда үйреңім сыға башланы дей. Шынан сығып батқайным, аяқтарым тұтмайды, еғыла башланым дей. Шынан бір мәлді үйлейім дей, һәм тілім әйленмейді. Шынан ауыз кепті дей.
Жан бір мәлді залға қарап еберһәм, кешелер миңа қарап отыралар, йыгылай алдым ти. Мен сәхнәгә сығудан да бүтән ауыр эш икәнен белмәгәнмен дип шулай әйткән инде. Шуннан бирле иреннең һөнәрен нык ихтирам итә башлаган. Шуңа күрә һезгә бик зур рәхмәт батырлыгыгыз өчен. Сәхнәгә сыгу ул нык батырлык талап итә. Һез молодцы. Диплом менән Дәүләкән районы Әхирәттәр башкорт халык фольклор ансамбле итәкчесе Кифая Минлиголова бүләкләнә. Тәтешле районы Умырзая башкорт халык фольклор ансамбле итәкчесе Светлана Нурлыгаянова. Murat'ı götürüp sıksa, bir hizge tanım kuyunda bayram yaşaya kalkma. Kızlarına Kamil ağay. Kızları gider, tanım kuyunda. Bir işte gel uydura satma. Üstüne artistler satma. Yakşı, bunu Kamil ağay işleyim. Olay ha, işte tutuldu. Bir hizge, seni basılırdı bana, müsait bileyim bana. Сурай районы Хомай башкорт фольклор ансамбліне етәксігі Земфира Абдрахманова. Асқын районы Хазина башкорт халық фольклор ансамблі етәксігі Дим Галимов. Ишимбай районы Хазина башкорт халық фольклор ансамбліне етәксігі Сәрия Бахауддинова. Әбиялил районы Гөлнәзира башкорт фольклор ансамбліне етәксігі Клара Ямагужина. Кайбулла районы Құш юлы башкорт халық фольклор ансамбліне етәксігі Әсма Усманова. Гафуры районы Асанай башкорт фольклор ансамбліне етәксігі Разиля Фаттахова. Кушнарин районы Хандугас башкорт халық фольклор ансамбліне етәксігі Фадис Нуриуллин. Шаран районы Дағыштар башкорт фольклор ансамбліне етәксігі Рауфия Дәулетова. Салават қалағы Илхам шишмәләре башкорт халық фольклор ансамбліне дипломант исеме.
Ырымбур өлкәһе Юшатыр йыр фольклор ансамбленә дипломант исеме. Агидел йырын оста башкарган Кырмыскалы районынан Миңниса Камаловага диплом исеме. Үз төбәгендәге халык йырын оста башкарган Федоровка районынан Ишмурат Маликовка дипломант исеме. Мияке районынан Мөхәммәд Садыковка дипломант исеме. Һәммә йөҙгәлә һаулык, бәхет һәм 2010 елда Алла бирһә тагы осрашырга насип булган. Рәхмәт. Стәлетамақ ол өсінен дурлығы бойынша екінші орында тұра. Һәм Стәлетамақ ол түрлі ресурстар бойынша ақса яғынан да, финанс яғынан да, ижади яқтан да, һәм түрлі яқтардан да бик бай үтешкен қала бетінде. Шуның өсін ұшы дур байрам әлбетте ұшы дур қалала өтірге тейіш. Ұшындай масштабта өткерілген ғөмімен башқұрт фольклоры байрамы жоқ. Шуның өсөн әйтеп үтергә кәрәк, бұл байрамдың мақсаттары бик күп һәм зур. Ул безнең башкорт фольклорын гына түгел, халык ижадын үстерүдә бик зур ролен уйнай. Коллективтар мына 2 ел вакыт арасында әзерләнәләр. Мына элекке катнашкан коллективтар үзләренең хаталарын беләләр. Унан соң белеп торабыз бит инде мастер-класслар үтә, семинарлар үтә. Шул семинарда безнең жюри агзалары, специалистлар бик матур итеп аңлата. Һәм режиссура яғынан, сценарий яғынан да, костюмдар яғынан, инструменттар яғынан да улар үзләренең яңылышлыктарын күрәләр һәм аңлап, киләсәктә әлбәттә ошо хаталарны юк итеп, матур итеп әзерләнәләр. Коллективлар ошо зур сараларда катнашып үзләрен күрәтәләр. Улар тырышалар. Шундай теләктәр белән киләләр. Моны сыгыштарын карап утырһаң, профессиональ артистлардан, профессиональ төркемнәрдән караганда, уларның үзләрендә дәрт бар. Мына улар бер яктан режиссер уларман ныклап эшләмәһә лә, уларның мына күңелендә дәрт бар, рух бар. Мына шуларны улар күрәделәр һәм безнең бөтә караган жюри агзалары ла, тамашачылар да шуны һидеп һәм шуның турында әйтеп үтәләр. Халык иҗаты, фольклор ул мәдәният өлкәһендә зур роль уйнай. Шуның өчен без ошо байрамдар аша, ошо төркемдәр аша, ошо фольклор аша, ижад аша без үзебезнең халкыбызның тарихын үстерәбез. Безнең Башкортстанда бит белеп торабыз күп саралар үтә. Ул Одон көй туймасыла үтә. Сибайда үтә ирендек моңдары. Нефтекамыла үтә дуслык моңы. Шуннан кыл кубы, башка инструменттар фестивальдары, конкурслары үтә. Алтын тирмә әйе.
Гомумән менә ошо фольклорга килгәндә, халык иҗатының менә ул үзенчәлекле бер юнәлеше бит инде. Шуңа менә ошо юнәлеш эсендә, ошо юнәлеш секторында был байрам ысынлап та зур беренче урында тора дип әйтәм дә яңлышмасмын. Үз төбәгендәге халык иҗадын хаклаганы һәм үстергәне өчен Аксалата премияга лаек булган бәйгесләрдә байрам турына сакырабыз. Премияны Республика халык иҗады үзәге директоры, Ашкадар таңдары 2нче Республика башкорт фольклоры байрамының директоры Байрас Вәлиулы Ишбердин тапшыра. Беренче премия үз төбәгендә халык иҗадын хаклаганы һәм үстергәне өчен Фидан Шафиковка, Миякә районы. Өзебездин дин буе бик бай бит инде ул. Айырылып тора өзүнүн күйү, моңу менен. Шуңа биз фольклорга менә ошо ниде алгаста положениене әзерләнә башландык. Өзебездин яктагы ишетилгән йырларды халыкка ишетергә дип күп йырлар бит инде безнең әле ишетелмәгән халыкка. Шундый матур йырлар бар әле. Әле аларды эзләп табаһы, яздыраһы, халыкка ишеттерәһе безнең бурыс. Шуңа инде без бу байрамга шул тиклем дәртләнеп, шатланып киләбез. Менә бу байрамнар ишрак булһын инде. Бу инде менә киләһе буын яшьләргә бигрәк тә файдаһы күп моның. Алар инде күп безнең гореф-гадәтләрне күреп үсәләр. Менә шуңа инде безнең йырларны күрһәтә килә. Көйләрне менә бу байрамда оештырган кешеләргә без рәхмәтлебез һәм шулай дәвам итһен, үлмәһен, һәр вакытта шулай матур барһын инде. Бу йырлар безнең, бу йырларны өйрәнгәндә шуңа кызык халык Yine işi de hiyo arta. Менә төпсүне нотага халып отырган саклар була, аны бит инде үдең аша үткәреп, шуны балага өйрәтәһең. Менә шуны тиклем нотага халып, күп кабат өйрәнеп, икенче көнне тагы шул көйгә кайтаһың, өченче көнне тагы шул көйгә кайтаһың. Һәм шундый нескәлекләре, тик оборот тибез бит инде. Менә ишетелмәгән оборотлар ишетелә. Шундый киләмне инде менә бөдүдең йырга хию арткандан арта бара. Борындан калган изге йыла, yeyen para üretu, mergel hür yetişi, tarih ile, oynar diye,
үткәргәндә халык иҗатын һаклаган һәм үстергәне өчен Аетбай Файзуллинга, Кыйгы районы. Хайбулла районы Әсмә Усмановага. Стәрлетамак калаһы Рәис Әбубакировка бирелә. Ырымбур өлкәһе Түлгән районы йырсыһы Рәйсә Халиковага бирелә. Тәфтиләү йырын оста башкарганы Тәтешле районнан Мансур Назибуллинга бирелә. Иенсора районынан халык йырдарын оста башкарусы Вафа Мәүлитовка бирелә. Уел йырын оста башкарган Зәвил Хөбетдиновка бирелә. Стәрлебаш районы Люция Байназаровага бирелә. Хөрмәтле катнашучылар, мин һеҙҙе ысын күңелдән ошо байрам менән котлайым һәм һеҙгә киләсәктә ижади уңыштар теләйем. Рәхмәт. Һәр бер төбәктең үҙенсә ғәҙәте бар. Менә мин Мәсәттә районы икән, минең Мәсәттә районының ғәҙәте икенсе төрлө. Аймак яғы төгәк төбәктәрҙең икенсе төрлө. Үсеш, бына 2 йылда булды бит инде хәҙер. Ул ваҡытта мин килгән идем, коллективтарҙы ҡаранып, уже үсеш аларға әйтелгән ниләрҙе, замешаниеларҙы алғандар. Шуныһы әйбәт. Барган сюжет белән бейеүҙең ияреп барыуы бәйләнешле булыуы белән шатмын. Ату сюжет бара, бәбәй туйы бара, әйбәт. Китәлә концертный номер иттереп тор, шатырлатып тор, бейҙе ташлай. Хәҙер бәбәй туйында шул әкрен генә ошо көйөлә, әйбәт. Бейеүҙең хәрәкәте уже шуның белән бәйләнешле булыуы белән уже был дур үсеш һәм менә безнең жюриҙең уңышы дип уйлайым. Менә әле нейҙән Кыйгы районынан килделәр, бер ҡыҙыҡ ҡына әйбер, уйын, йәштәр уйыны, йәштәр бер 30, 40, 50, 60 йыл тамамлап бейгән йәштәр бейеүе, шуны алып килделәр әйбер. Ул миңә бик оҡшаны. Үҙенсәлекле йәштәрҙең әйбер, шул хәтлем дәртле иттереп бейеүҙәр әйбер. Просто алар араһында бар, туҡтале, мин дә шунда ҡыҫтырғылар әйтәләр. Шул үсеш бар. Башҡорт халыҡ бейеүҙәре номинацияһында еңеп сыҡҡан бәйгеселәрҙе майдан түренә саҡырабыҙ. Бәйгеселәргә дипломдарҙы Башҡортостандың халыҡ артисы Радмир Сәрүәр улы Бадретдинов тапшыра. Аскан районынан хәтта шәп бейгән егетем Радиф Балаҡаев дигән.
балалар быйылы Шаяхматов Әнвәр Асаев иптәшкә. Ишембай районынан Фазылгаян Гамалетдин иптәшкә. Аурваз районы Остабы Юсипташ Ханагат Имам. İkinci bölgede beyimsilerimiz azrak buldu. Kilehe 10. yılda rukovodительler buna ihtibar ettirge gerek. Ol Башкорттың Курайы кырында йыры бейі улмаха минеңсә нәмәләр етмәгән шикелле һезгә уңышлар шул теләкте уйлагыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Халык арасында дисек табигый яшәгән халкы шул табигый яшәештә хаклар кирәк. Шуңа фонограммалар ибарәгә битендә биюгә, башка нигә. Фонограммага әйбәтрәк диләргә специалистларга мөрәҗәгать итегән. Ату былтыр самай грайка диләр ул битендә ул хәзерен бөтенләй тыңлап тормаган. Хәзер прекрасный бөтә кешеләр компьютер бар, программалар бар, специалистлар бар. Эшләгән әйбәт фонограммалар эшләтеп алган. Халкыбыздың югалып барган үзгәүдәде, кылкымызда уйналды, кош булып хайралдарды бүгенге көндә тергәдә юлында эшләгән бәйгеселәребез бар. Бәйгеселәрде котларга Башкортстанның алкаланган сәнгать эшмәкәре, Заһир Исмәгыйлев исемендәге Өфе дәүләт сәнгать академиясының Башкорт музыкаһы факультеты деканы, профессор һәм күренекле композитор Айрат Минәхмәт улы Кубагышевты саклабыз. Кыргызкалы районунан имитатор Илдар Хәсәнов. Имитатор кош булып карасы. Сибай калаһынан Баязит Хайдуллин эзләү сәнгатын генә түгел, борынгы кылкымызда уйнау ысулларын үзләштерүче әлеге вакытта киләсәктә безне кылкымызда тергезүчеләрнең бере булып күрәһе килә һәм дә ул борынгы башкорт халык уен коралы ятаганды әлеге вакытта үзләштерүче китәләр. Котлайм инде. Бергә барыгызга уңышлар теләйм.
ilin hakları üçün. Halkı üçün. Başkurt yeri üçün. Ay ay ay. Zaman үзгәрә дигәндә бәйгеселәр еш кына әйдәгез уйнап алайык әле, әйдәгез әле шулай итәйек, әйдәгез әле болай итәйек дигән һүзләр урынына әйтәйек шул ук һынамыштарды, я булмаһа теләкме, я булмаһа кәңәшләрде халык иҗнан алып әйтһә, матуррак булыр ине һәмак. Яки бына бер нидә ансамбльнең сыгышында шулай ук бик үк сәхнә өчен матур булмаган лакаптарда һөйләнелде. Бына ундай әйберләрне сәхнәгә сыгарганда карап, уйлабрак сыгарга кирәк. Я булмаһа бына шул ук табигать тавыштарына охшатып, куштар, унда хайвандар тавышын сыгару буенча безнең сыгыштар булды бит инде. Бына унда ла уларда логик уйлап, матуррактарын сыгара кирәк. Бәйгеселәр иң тәүдә фольклорның эстетик функция үтәвен онытмаһыннарны. Шун икенче моментлар бар. Бына фольклорның бит инде ул функциялары күп. Шуларның бере шулай белем бирү, шулай бит. Әйтәйек шул урак өмәһен күрһәтте бына тәтешләр. Бик матур сыгыш уларның репертуары ла яңа тапалмаган. Урак өмәһе береһе унда яулыктардан композиция булды инде. Бына шул урак өмәһендә улар бик матур итеп араһында уракка бәйле һынамыштарды әйтеп берделәр. Әйтәйек башак унда парлы булһа. Бына Гөлшат, малай да барһың. Башак парлы булһа, малай була. Кыз була, кыз була. Бәхетле булайык. Ey yani, kim tulsa da tulsun, үз бәхете белән тур. Мен дә юрале. Мен каса киргә сыгармын икән. Башагыңда олын итеп киткәнһең. Ерактан килер инде егетең. Никахың якынлашып беткән кияүгә сыгарһың тиздән. Шулай ук бына белем бирү яһәтеннән уларның икенче өлешеле программаларның бик матур булды. Бына яулык бит инде. Карап торуга безнең көнкүрештә көндә күргән, кулланылган әйбер, улар шуның төрдәрен әйттеләр бына. Яулыктарның төрдәрен шуннан бәйләү төрләре. Бына ысынлап та бит инде ул безнең халыкта яулыкты кунакка барганда бер төрле бәйләгәннәр, иш эшләндә икенче төрле, нинди урамга сыкканда өченче төрле. Бына шулар да яшь буын өчен бик фәһемле һәм матур күренеш. Шуннан буындар бәйләнеше дигән нәмә бар бит инде. Бына сәхнәләге бушлыкты шулай ук бит әйтәйек бәпәй төен күрһәтәләр икән, шунда шулай ук өлкән кешенең әйтәйек киндек әбиеме, әсәһенеңме, яшь киленгә әйткән кәңәшләрен дә кыстырып бергә була. Мин җиңсәремдең сәнгелдәгенә ак киез алып килдем. Йылы булһын, өшемәһен, авырамаһын. Шулай күнә бирәләр, шулай. Ата инәле, алтын куллы, күләш йөзле, кулларын эштән булһын балакайым. Күмештән кәмер, кашын һыдайым, кыйгас булып үтте. Шулай әби әйтеп җибәргә мөмкин бит инде. Бына килен яшь кешеһең, бына балаң тыуды инде, бына уга матур үрнәк бул. Я булмаһа бына практик тормышта кулланылган балакайым, балаңдың йөргәктәрен кыргы тулгансы елгә элмә, балаң илак булыр. Бына ушундай бик матур бездә кәңәш формасында теләктәр бар инде. Бына ушуларда сәхнәгә сыгару миңа калса бик матур булыр инде белем бирү яһәтеннән. Фольклор коллективлары араһыннан өченче урында яулаучы лауреаттарны сәхнәгә чакырабыз. Лауреаттарга дипломды Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Россия Академиясының Тел һәм әдәбият институтының фольклор бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты Гөлнур Рауил кызы Хөсәйнова тапшыра. Ашкадар таңдары 2 фольклор байрамында 3нче урынды яулаучы Бакалы районы балалар ансамбле күбәләк бүләкләнә. Федоровка
Стерлитамака районы Айгүзәл башкорт фольклор ансамбле бүләкләнә. Авыргазы районы башкорт халык фольклор ансамбле бүләкләнә.